Силәбе менә корылыктан интегә кайбер районнар Бөгелмә якларында, Актанышта бөтенләй дә яңгыр яуган ел Әйе, шулай икән. Буа районында, Актанышта, башка кайбер районнарда чынлап та яңгыр бик аз жауды, Аз ягъни жауды, бөтенләй яумады диярлек. Дымлылык Чөнки юк. кайбер нинең администрация башлыклары чыгып Озанда иттеләр инде күп кенә районнарда теге яңгырны теләп, яңгыр сорап инде. Аннан соң инде анда ди мәхәлләләргә дә чыгалар, чынлап та корылык зур зыян китерә күп кенә урыннарда. Менә шул уңайдан сезнең соравыгыз Менә әйе, күп кенә бакчачылар шалтыраттылар, безгә хәвескәр бакчачылар. Бәрәңгегә суны ничек сибәргә икән? Чәчәгенә эләгергә тиешме яки төбенә генә салырга мөмкин? Билгеле чәчәкләренә, яфракларына бер вакытта да су сипкәндә тигезергә кирәк түгел. Чөнки яфрак чәчәккә генә түгел, яфракларына тисә дә авыру таралганнан. Чөнки әгәр дә яңгырлар да китсә сипкәннән соң, тагы да катланына монда бигрәк тә фитофтороз, макроспориоз, кара тиңгел авырулары тарала, бәрәңгеләрнең инде яфраклары бөтенләй каралып юкка чыгарга мөмкин. Су тигезергә ярамый. Бары тик төбенә генә сибәргә кирәк. Туфрагы гына дымлансын. Әгәр дә төрле бакчачылар төрлечә эшлиләр инде. Мин үзем аның төбенә генә күп түгел, лейка белән генә сибәм туфрагына гына. Ягъни ул бәрәңгеләнә торган урынына барып җитсен. Шунда барып җитә, анда дым туплана, һәм бәрәңге яхшы бәрәңгеләнә һәм үсеш ала инде. Шуны исәпкә алып. Әгәр дә моны зур мәйданнарда моны эшләү читенрәк билгеле. 20-30 сотый булган бакчасы аларда бу игътибар белән эшләү читенрәк. Шуңа күрә бу очракта суны, артезиан суын сибәргә ярамый, аны җылытып сибәргә кирәк. Башкаларга тутырып, аннан сибәргә кирәк инде. Шлангыны сузсаң, шлангы буенча барыбер ага ул, биегрәк урынга куеп, башкаларны суны качетып тутырырга мөмкин. Аннан соң шлангыны куясың да автоматик рәвештә түбәнгә агып, бәрәңгеләр арасына китә бу очракта. Ягъни буразналар арасына сипкән вакытта әйбәтрәк булыр. Билгеле буразналар арасына артык күп нитәргә дә ярамый, бәрәңгеләре, сабаклары тиярлек булмасын. Су инде буразна арасында гына торыр булсын. Яртылаш кына да ярый, барыбер акрынлап сеңә ул, тамырларына барып җитә акрынлап. Шулай эшләргә кирәк бу бәрәңге. Быелкы елда бәрәңгеле булып калу өчен, чөнки бәрәңгесез дә калсаң, икмәк тә кибеп бара күп өлешләрендә. Чөнки читенлеккә булырга мөмкин. Бу эшне башкарырга мөмкинлек булганда эшләргә кирәк җылытып суны. Һәрбер урында инде безнең халкыбыз бәрәңге ярата. Мин инде бәрәңге яраткан өчен бер вакыт бәрәңгене генә яраткан өчен тәнкыйтьләп тә чыккан идем. Теге җиләк имеш, яшелчәне дә яратырга кирәк, витамин күбрәк. Бу очракта бәрәңге дә кирәк инде. Безнең ул төп туклану продуктыбыз халыкның инде гомергә бәрәңгесез тормаган. Шуңа күрә аз булса да өлешен сугарып бу көннәрдә. Билгеле бераз сымырып та барабыз. Ничек кына алданрак та кирәк сугарырга бу ниләрне. Чөнки әле бу көннәрдә дә бераз бәрәңгене саклап калырга мөмкин, әгәр дә зур булмаган участокларда сугарып.